кардәшләр, милләттәшләр, белүебезчә, Херсон һәм Запорожье якларында, хәзер Харьков якларында безнең егетләребез, безнең батальондагы солдатларыбыз хезмәт апара, сугышта йөриләр. Әлбәттә, без бөтәбез дә теләйбез, уларның имин-һау туган якларына кайтып, гаиләләре белән күрешүләрен теләп теләйбез. Әле башкара торган җыр нәкъ безнең ошо егетләребезгә багышлангандыр дип тә уйлайбыз. Рөхсәт итегез, шуны уйнап җибәрергә. Яшәргә тиешмен, яшәргә тиешмен.